Халықның да, шахсан өзімнің да фикірін жеткіресі келе. Россия Федерациясы Конституциясына өзгеріштер кірту вақиғасы кең жамағатшылықны да, айрықша 22 миллі республика халқында бейтараф қалдырмағандыр деп ойлаймын. Сөз Конституцияның 68-ші мәддесі турында бара. Дұрыс бір жақтан Конституцияда түп гарантиялар сақланған кебек, яғни республикаларының Россияның дәулет тілі белән бір рәттән үз дәулет тілләрен белгіләү хукукы, халыкларның туган телләрен саклау, өйрәнү, үстерү мөмкинлеге дә теркәлгән. Шул ук вакытта Конституцияга рус телен государствообразующий халыкның теле дип кертү, рус халкын һәм рус телен Россиядә яшәүче башка милләтләрдән өстенрәк кую булып чыга. Билгеле булганча, Россия дәүләтен күп санлы милләтләр тәшкил итә. Бүгенге көндә алар федерацияның нигезе булып тора. Илдә 193 милләт вәкиле яши, алар 277 телдә, шул исәптән диалектларда аралаша. Билгеле, Россия халкын 82% рус милләтен тәшкил итә. Илнең дә төп телнең дәүләт теле рус теле булу табигый хәл. Шулай да Россиянең иң югары норматив хукукый актына бер халыкка гына, бер телгә генә аерым сәяси статус бирү, кайсы яктан карасаң да гадел эш түгел дип саныйм. Бу минем фикерем генә түгел, үз язмышына битараф булмаган милли республикаларның да фикере шундый. Киләчәктә илебез җитәкчеләре әлеге төзәтмәләр нигезендә кабул ителәчәк законнарда милли республикаларның да мәнфәгатьләрен исәпкә алырлар дип чын күңелдән өметләнәбез. Хөрмәтле депутатлар, чыгышымны лирик чыгыныш белән тәмамлыйсы килә. Президент каршындагы Милләтара мөнәсәбәтләр советы әгъзасы Маргарита Лянги рус теленең язмышын кайгыртып, Библиядәге Вавилон башчысы турында риваятның вакыйгасы кабатланмасын дип, шуны мисалга китерә. Эчтәлеге шундый. Всемирный потоптан соң җир йөзендә бер генә халык һәм ул халык бер телдә генә сөйләшергә тиеш булган. Алар Вавилон шәһәрен төзеп, күккә ашкан башында төзәргә ниятләгәннәр. Әмма Бог тарафыннан башка төрле фәрман килә. Ул бу шул халыкка төрле телләрдә сөйләшергә әмер бирә. Шулай дөньяга күп теллелек барлыкка килә. Әлбәттә, кеше бер-берсен аңламый башлый. Шәһәр төзелеше туктала һәм бу халык бөтен дөнья буйлап сибелә. Күрәсең, госпожа Лянгина шул турында борчыладыр. Әмма минемчә риваятта тагын да тирәнрәк мәгънә ята. Чөнки хәтта Бог бер теллегенә өстен күрмәгән. Бу әлбәттә риваят кенә. Дөресен әйткәндә, кай вакытта без үзебез дә игътибарсызрак, безгә бераз батыррак булырга кирәк. Чөнки шигүненең дә шиге булырга тиеш.